невозможно увеличить. Ну, я бүтән вакыт Алла берсә. Ни әйтәсе килә, сөйләшеп килгәнем, шалтыратып яталар. Тегене инде үзеп куйдым инде, фикерләрне тиз генә ничек инде тамамладым да инде. Тизрәк яңадан менә төшереп барам инде. Төркиядән шалтыратып ята. Мен өйдә булганда Төркиядән ул инде хәзер вакытта Дөнья Түрк яшьләре берлеге, инде төркчә дөнья бирлек гәнҗләре, Дөнья Түрк гәнҗләре берлеге, инде Русча международное объединение тюркской молодежи дигән Ирсин Гүзел шалтыраткан. Мен өйдә чакта шулай абый ди, кирәк ди безгә ди бер 5 минутлык ди Төркиядән ди, ул анда Кастамоны дигән университетта хезмәт итә инде. Шунда әйткәннәрдер, бәлки Төркия телевидениесе чыккандыр, әле кемдер анда шул үз хәбәрчесе берәү әйткәндер инде. Безгә татар халкы турыннан фольклор кирәк ди, 5 минутлык бер интервью ди. Татарча булса да, урысча булса да ди. Шул кирәк безгә ди. Ярый дип әйтәм. Мен аны башта белмим, кемнән алырга. Шуннан инде бардым да татар балалар китапханасына. Шунда мен әйтәм, алар белән сөйләшим. Алар кыймый торалар инде, ничектер ялып, нитеп. Алар инде җитәкчеләр рөхсәт бирерме, нәрсә дип, бәлки куркып тора. Менә без мәсәлән журналист буларак кыюрак инде. Туттың да бирдең интервьюны. Хатта без аны Талгат Ахмадиш дигән ан белән 4нче елны, 4нче елны декабрь. Мә, ушы вакытта декабрьдә барган Киевка оранжевый революция катнашып. Шунда безгә Татарстаннан икән белеп, инде минут сайын түгел инде, бер сагат сайын килеп, Италиядәме, Франциядәме, төрле төбәкләрдән килеп, чит илләрдән килеп, бездә урыс телендә интервью алалар, хатта без аларга җавап биреп сөйләдек. Мен инде теге кайтырга килә бит соңына барыбер әйтәм, кирә. Шуңа күрә бик артыктан китләмәдем инде безнең монда. Ул вакытта Ельцин, юк, бу җитәкче. Шуңасын әйтәм, бик нитмим инде, яманламыйм. Тыныч кайтасы килә. Шуңасын сөйләдек инде Татарстандагы тормышны, тегене моны инде шул күрдек, аларның ничек. Хатта шунда мен әйтәм, танышкан бер Украин малае белән ул теге Валентин исемле ислам динен кабул иткән. Кем аркылы белмим, беләсезме? Әйтмәде инде, кем белән катнашып ислам диненә кергән. Мен әйтәм, мен барам ди, әбиемә, әйтәм, анда бит доңгыз ятадыр инде, итеме, майы. Ул ди, аның ди, астагфирулла, доңгыз майының утын шикелле мен аларны кабул итәм ди. Ашам да ди, усы уткычны мен исем китмей аларны шул шикелле. Туганнарым битараф ди, алар ди, исләр китмен. Шуны сөйләп әйттем дә инде. Нәрсәдән башлап киттем инде? Менә шул теге Төркиягә интервью биргә. Алар инде кыймый торалар, куркып торалар. Ахырда мен әйтәм, монда бер безнең Казанда конгресста катнашкан идек. Шул Шакиләмәк дигән безнең Чаллыдан җитәкче булып бери җәмгыятьнең җитәкчесе. Шул мен әйтәм, шуны тәкъдим итермен, бәлки дидем дә, ярый инде. Шул шалтыратып ята. Таптыңмы кеше миңа? Мен әйтәм, таптым менә. Кызганычка каршы телефонын белмим, соңына табырым да, әйтермен, мен әйтәм, интервью бирер. Мен әйтәм, менә бирәк, яхшы булды инде аны. Шуны әйтәсе килә, күрдегезме? Төркиядә кызыксыналар безнең татар халкы белән, татар әдәбияты белән, хатта 5 минутлык булса ди фольклор. Рәхмәт инде аларга. Мен әйтәсе килә, ул хатта интернетка керәсең дә, күп анда бар шунда видеолар. Татарча җырлар бирәләр, татарлар белән интервью оештыралар. Ерак дип тормыйлар инде безне. Татарда мәкаль бар инде, ерактагы кояш йылы була ди. Шуны бәлки ул ерак булгач безгә кызыксыналар инде, шуңа күрә җылы безгә хислар белән алар шундый мөнәсәбәтләре йомшак, яхшы, чөнки без бер милләт, бер халык балалары. Шуңа күрә рәхмәт инде безнең төрк кардәшләребезгә. Хатта алар әйтәсем килә инде. Шул ул менә
хәзерге вакытта бераз ичмасам, Аллага шөкер, татар халкын белә башладылар. Элек бит булмыйдыр ул, беләсезме? Мәсәлән, Советлар Союзында ул хатта шул теге монголлардан калган дип шулай сөйлиләр безне. Азта мен әйтәм, Казакстанда булдым, Аркалык шәһәрендә практикада. Казаклар исе китмидер. Без мәсәлән аларны казак киносын карап, бераз казакларны билеп кызыксынадыр. Мен Казакстанга барганда да шул газетта эшләгәндә, өлкә газетында, Торгайский нов дигән газетында мен аны язадыр. Аларның Алибей Джангилдин 100 еллыгына багышлап, андай бәйрәмләр, тантана узган, шуны мен аны язып чыгардым инде. Шунда репортажның тамамлаганда той кызык кой дип казакча язып куйдым. Шуңа күрә теге Левицкий дигән баш мөхәррир хатта мине казак телендә яза башлагач, кайсы сүзләрне мен хатта анда теге казак телендә чыккан, ул теге театрда премьера булган Торгай таны газетта язып чыгарганнар алар. Урыс телендә дә кирәк. Кызганычка каршы урыс газетына бире дә бармаган. Менә бирделәр казак телендә чыккан материалны, мен аны тәрҗемә иттем. Башта беләсезме, сөйләгәнем. Безнең белән теге Торгайга барганда, Джангилдинның 100 еллыгында шунда бәйрәмдә бер музейда нинен Ибрай Алтынсарин инде просветитель дип әйтелә, агартучы просветитель, шуның музейында бер татар димәйді. Казак кызы инде шибәргенә ул экскурсия алып барды. Анда фотографияда газетта бар миндә бер урысча әйтмешле славян инде. Урысча славян йөзле булмады, һәммәсе урыс казак булды. Шуңа карамастан ул саф казак урыс телендә сөйләп барды. Шунысы менә инде Аркалыкта күрдем дә, бардым да. Мен тәрҗемә итеп бир. Я не знаю казахского языка дип, теге ябыштырып бирдем. Мен әйтәм, ойбай, бу ничек казак эмеспе син? Не, имеш, шул кызык беләсезме? Шул алар безне белән кызыксынмыйдыр, безне белмиләр. Мәсәлән, тик шул бер генә өлкә бары, Западно-Казахстанская область, анда безнең мәрхүм апабыз Киевда булганда, кайтканда ул газет я посылка җибәргәндә, күбрәк инде кунакка килгәндә нәрсә газеткә турып алып киләләр. Мен карасам, газетның төбендә язган, анда Габдулла Токай адында баспаханасы. Мен инде бер казак дип, мен бит аңларсың инде, мен бит урыс авылында үскән. Безне бит мәктәптә бит Җәлил турында сөйлиләр, Габдулла Токай хакында бер сүз әйтмиләр. Шуңа күрә балачакта мен кичкенә сабый чагымда белмидем кем ул. Шул мен әйтәм, бер казактыр инде дип, соңдан аптырап калдым. Ул Габдулла Токай, ул чөнки Уральскийда 95 елына башлап, әллә 7 елга хәтле шунда гомерен ярты гомере шунда үткән инде аның. Шул якларда, шул ни шул нидә Уральский шәһәрендә Җаек, ягъни Җаек дигән шәһәрдә узган вакыты шунда. Шул аны беләләр, анда һәйкәлдә тора, хатта аның нидә бар, кандай торган җире бар, тулай торагы да. Анда мин ничәнче ел барган идем әле. Хатта бер әби әле исән булган, ул Габдулла Токайны ни кирен юган вакытында шул хаттаны белгән. Шул әйтәсе килә. Анда беләләр, аблай безне белмиләр кем икәнне безне. Шуңа күрә әйтәсе килә, без анарга кызыксынадыр, алар без белән бик кызыксынмыйдыр. Аларда кино бар, алар шул кинода бераз татарны күрсәтсә, ну бәлки анда Мәскәүдән, ЦКдан тыйып торганнардыр. Бүтән милләт татарларны күрсәтмәгез дип, бер халыкны күрсәтмәгез дип, алар үзләрен теге славян берлек тугандаш халыклар дип, бер халык дип шулай игълан итәләр. Безне бер кайчанда бездә ишетелмәде, бер кайчанда Татарстаннан да газетләрдә без менә төрки халыклар бер халык дип юк, андый тыялар безгә. Шуңа күрә әйтәсе килә, менә бу инде хәзерге Аллага шөкер игътибар көчәя безнең Татарстанга, татар теленә. Казакстанда да, Азербайҗанда да язалар, Төркиядән дә шалтыратып видеолар ясап, ниләр төшереп, Казакстан белән бергә кино ясаганнар безнекеләр. Беренче шуңа әйтәсе килә, төркләргә дә рәхмәт, төрк безнең кардәшләребезгә Төркиядән алар Габдулла Токайны искә алып көннә чыгаралар, рәхмәт. Исән сау торыгыз, игътибарыгыз бик зур рәхмәт.